Мотада һава торышы Татарстан халкы һәм юл хезмәтләре өчен дә шин мәгънәсендә сынау булды. Кар 2 генә көн яуса да, юллар һәм тротуарлар тиешенчә чистартылмый дип, Казан, Яршалы, Орша һәм башка шәһәрләрдән зорланалар. Ишек алларында кар бутқасы юллардан йөрү кыен, бүкедә утырабыз диләр. Бүген иртән башкалада транспорт бүкләре иң югары күрсәткечкә якынлашты. Иртәнге 9-да да ул 7 балл иде әле. Бүген кич 10 баллга минде. Синоптиклар тынычландырырга ашыкмый, атна бойы күресе дә күресе һәм кар йөреп йөрисе булачак. Ни өчен быел да кыш көтмәгәндә килде? Юллардагы хәлне көне буе Гөлна Сәйфетдинова күзәтә. Бүген 22 ноябрь иртәсе шулай карлы юллардан әкрен хәрәкәттән башланды. Казанда 8-9 баллы бөкеләр. Бүген башкалада бик сирәк кеше генә эшкә соңга калмагандыр. Безнең редакциядә дә андыйлар дистәдән артык иде. Халык коммуналь хезмәтләр кар явуга әзер булмаган ди. Сегодня без машины на автобус пошла. Бүген эшкә машина белән бармадым инде, автобусны көттем. Бөкеләрдә утырасы килмей, юллардан начар. В районе Сибгат Хакимова. Сибгат Хаким урамында хайран гана торырга туры килде. Бер 40 минутым киткәндер. Кар бузлавык, чистартмыйлар. Вишневский урамы гөлчиста бит. Бу якларга килеп җитә алмыйлар. Вишневского, например, вот чистая всегда улица. Утром добирался на работу с горок. Иртә белән эшкә барганда проспекттан РКБ-га кадәр узак тордык. Универсиада проспекты Вишневский урамында да булды. Юллар кайдадыр чистартылган, кайдадыр юк. Эшкә ярты сәгатькә соңга калдым. Менә Әмирхан урамы көндездә машиналар авырлык белән хәрәкәт итә, юл читләре чистартылмаган, тукталыш янында кар иеп куйганнар. Сара Садыкова урамында кар чистарту техникасы ура бузган, көндез машиналар азрак булуына коткара. Менә Гагарин урамына да әле кар чистарту техникасы килеп җитмәгән. Иртә белән балалар белән барганда нирәк инде кыенрак авыр барырга. Икенче көнне кар ява, һаманда машина юк, чистартмыйлар. Яздылар язуыны килә дип, но әле һаманда юк. Халык контролендә дә юлларны чистартмаудан зарлану сезоны ачылды. Төп магистральләр үзәк урамнардан кар чыгарылса да, ерак карак киткән саен хәл катлаулырак диләр. Зорги урамында 28-нче йорттан 40-нчы йортка кадәр карны бөтенләй чистартмаганнар, җәяү йөрергә дә, машинада барырга да кыен. Чистай урамнарында да кар чистарту техникасы юк диләр. Урамга чыгарлык түгел иде, бер айлык бала белән утырам, берәр хәл була калса, ашыгыш ярдәм машинасы да керә алмый. Оршада да карлы юллардан зарланалар. Үзәк урамга илтә торган тротуар чистартылмаган, йөрүш итен. Кар эрету пунктларына машиналар килә, әмма алар күп түгел, әллә шәһәрне актив рәвештә чигештермиләр, әллә безгә шулай туры килде. Ленинскийдан бына алып чыгабыз инде бүген менә. Сибгат Хакимдан чыгаралар бугай. Таң, бүтән анда маршрутлар күп безне. Яршалыда да бүген хәрәкәт кыенлашкан, кайбер машиналарны кар тоткынлыгыннан йолып алырга туры килә. Я уже не первый раз застреваю за эти два дня. Полнейшее безобразие. Город совершенно был не готов к снегопаду. На работу опоздал на 15 минут. Сейчас вот опять выехал по делам, опять стою в пробках. Республикада хөкем сөргән көньяк циклон юллардагы хәлне 2 көн эчендә үзгәртте дә куйды. Якын көннәрдә явым төшемнәр кимемәячәк, әмма суыта. Инде бүген төнгә урыны белән 15 градуска кадәр төшәчәк. На востоке республики, по данным метеостанции. Республиканың көнчыгышында Олабуга, Минзеледә 2 көндә 15-18 миллиметр кар яуды. Бүген һәм киләсе тәүлектәге явым төшемнәр белән айлык нормага тулачак. Пәнҗешәмбедә урыны белән кар явачак. Ялларга таба явым төшем туктый, әмма күпкә түгел. Монсын алмашка икенче циклон киләчәк. Просто снег местами сильный. Атна башындагы кебек үк яумаса да, шулай ук карлы циклон булачак. Димәк, монда бер генә сорау кала. Чын кыш башланганчы урамнарны чистартып бетерә алырлармы? Гөлна Сәйфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.